Һәр дүшәмбе кичке сәгать 8-дә мин Әбрей Хабриев, мин Алмаз Гыйлметдинов һәм мин Айваз Садыров сезне Татар радиосында сенсацион скандаль шоу тыңларга чакырабыз. Бүреләр белән бию! Яңа сәгатькә килеп кердек бергәләп, ишәүләшеп, Алдавыз Алмаз Гыйлметдинов, Айваз Садыров, Бүреләр белән бию программасы һәм 53-нче безнең эфирның корбаны Илназ Бах. Илназ Бах белән бик күңелле өлештә ничектер тукталып алдык, без тукталып тордык, чөнки техник сәбәпләр, кайбер абонент. Хәзер инде без таптык, булай эшлигеме? Без таптык. Кемдер тыңлап торган яхшы кешеләр бар бит, улыймы? Яхшы кешеләр тыңлап торган, безгә шалтыраттылар да, сиңа ошаган егетнең номерын җибәрделәр. Давай. Бу как раз син хәзер бу егетне эзләгәнсең, тапкан барча егете как раз аршипетта укыган бугай. Аршалар берсе-берсенә ошаган. Ия. Так. Исеме кем? Таныс. Алло. Данис. Алло. Данис, брат, салам, хәлләр ничек? Ярый. Нормально, Аллах. Кара белгән кеше күгәл яшә. Таныдыңмы әллә? Таныдыңмы? Юк. Бу Илназ Бах дигән кеше бер шәл сине. Әйе. Кара әле, Данис, бер йомыш бар исең малай. Аха. Теге безне әзрәк кенә, мин инде монда әзрәк нәрсә дип әйтгәндә, эзләнеп җиргән идем. Син шикеллерәк кеше, үзем шикеллерәк идем. Менә сиңа ошаган дип Данис дигән малайның дип номерын биргәннәр миңа. Безне шаталар икән без. Ошаганмы соң? Ошагандыр инде. Яра, кара, Данис, минем бер йомыш бар. 27-нче числода бу киләсе атнага инде, февральдә бу айда. Шын катымы синең? Так, 27-се эш юк була иде. Кайсы көн була икән, суббота, пятница. Так, яра, көне самый главный числосы инде. Ни, эшең каты булмаса син булай Казандамы, Арчадамы, кая син? Арчада. Казанга килә алмыйсыңмы син ул көнне? Менә мин атнаның 4 көннән эшлим инде булай. Кая эшлисең? Музыкаль школада. Ярар, бик әйбәт. Менә шул бер көнне мин сиңа алайса шул 27-сенә планлаштырып торыйк әле. Әгәр дә атна уртасы булуга карамастан да теге ни, мош сорап китерсең. Кара әле бер йомыш бар. Монда әзрәк кенә теге эстрада Фирдус Тямовны беләсеңме син? Аның белән әзрәк кенә әйткәнешеп ни дип алган икта инде. Бу миңа бик каты чыды, грозит итә башлады. Ни ди? Атам мин сине дигән була шунда, хинем мин сине дигән була, хинатам дигән була инде. Име? Шундай ни концерттан соң дип уйлап торам инде, мен алар наверное да җыелышырлар җегетләр белән. Үзең беләсең инде ул теманы нәрсә икән. Менә мин сиңа ни акчасын бирәм аның, име, кем әйтмеш, аңа әзрәк акча да бирәсе бар инде. Ни, шуны концерттан соң кайтышлый мин сиңа үземнең киемнәрне киерттереп, имештер син банкетка барасың дип, полностью теге минем костюм шалбарларын киеп чыгып китәсең да инде, минем алдан иң беренче булып концерт бетүгә. Мин синнән соң икенче якка китеп барам. Теге шундай бер эшләп булмасмы икән? Ну, мин сиңа сразу теге гарантия итәм. Мин сиңа теге акчасын сразу бирәм анда, күпме кирәк сиңа? 50 мең, 50 меңнән артмас инде дип уйлыйм мин аны. Теге анда хәтле ни түгел. Но хинасалар хинилар инде. Ләксәнә, ну, может ләк Мәскәдә атуында атабыз дип маташалар инде. Ну, каян килсәң нырлап майларына пистолет. Булыр микән? Братым, выручать инде, аршалар инде, выручать инде малай. Йо, аннан да имеме аны, просто теге... Кыйнасалар дип куркасыңмы? Курыкма инде, анда нәрсә кыйнамаслар да инде сине. Просто сиңа просто килалармы? Юк, мин бит инде эзләнде, мин аны бит инде кайларда гына иштмән, теге сорашып җирмәдем. Бирделәр менә синең номерны. Җегетләр арасында монда теге ниләр ну, дусмайлар беләсең инде, әбриләр, ниләр, кемнәр әле, линарлар, ниләр шунда бөтенесе аркылы сөйләшеп карадым инде. Алар да менә шундыйрак дип та, алар бөтенесе в курсе инде. Менә просто вакытым юк үземнең алның белән чуалып җиргә. Просто шундый момент туры килергә может. Выручать аласыңмы, юкмы? Обещать алмыйм. Малай алай итеп ташламыйлар инде мине. Мин алай итеп ташласам бетте инде. Якташларча булып чыкмый инде. Якташларча булып чыкмый аннары. Давай, күпме анда? Ну давай 100-гә тиешик, әйдә. 100 мең. Булмый, мен теге семьялы кеше булара, калай торып әйтеп җыра алмыйм, солай дип. Соң миндә семьялы бит, минем дә 2 бала бар, малай. Хатын авырлы. Алмыйм да инде. Әйдә инде шулай бер нәрсә ташыйт аннары мин син кире. Әгәр дә бер нәрсә булмаса, мин син сара кайтарып берәм арчага.
Ayda, siyashdik. 27 kunni Unixlar konsertlar zalında. Konsertdan so'ng nima Konsert yo'q endi, konsertdan so'ng endi просто men tegi страховка kim aytmish. Konsertdan so'ng ular kelirgan bo'lsa, soat 9da 10da bitayin, o'sha 9da 10 arasında minimaldan просто menajerlar bitirga chiqib ketasin da endi men ikkinchi yoqdan chiqib ketaman. И всё, agarda bo'lar ekan bo'lmaydi, bo'lmasa bo'lmay, просто shu kunlarga debgina o'ylab turaman, planlashtirib. Tibasaranlar men bitan bir chimimini. Tisalar тоже. Lenar berdimi sonlarga? Lenar bergan shu. Biladi. Ye. Salam aytirganda xushqani. Ha? Salam aytirganda xushqani edi. Totar radiosundan salam aytirga qo'shdi Donis. Totar radiosi. Dushanba kechki soat 8da men Abri Xabriyev, men Olmaz G'ilmetdinov ham men Ayvaz Sadirov sizni Totar radiosunda sensatsion skandal shou tinglarga chaqiramiz. Bo'rilar bilan